уже несколько дней его нет. Әле бар, әле юк. Полина Терещенко Казанның Совет районындагы торак комплексларының берсендә яши. 1 ел тора һәм 1 ел инде начар истән интегә. Не знаю, неприятный запах гари, стоит смог. Начар исне биредә яшәүче башка кешеләр дә сизә. Газ исе дип әйтергә дә була инде. Тәрәзәне ачсаң, җилләтәм дисәң инде квартирага керә инде. Көндез әзрәк сизелә, кич белән уже күбрәк сизелә. Әлеге ис Константиновка, Салмычы, Клыки, Вознесение бистәләре халкының да үзәгенә үткән. Күп тапкыр мөрәҗәгать иткәннән соң экологлар һаваны тикшергән һәм монда күкерт водородының нормадан 2 тапкырга артык булуын ачыклаган. Бүген кабат килделәр. Һава үрнәген Самасыр чүплеге янында алдылар. Авыр ис чыгарып ятардай урыннар монда берничә экологлар. Чүплекме, якын тирәдәге оешмалармы, һәр кайсы гаепле булырга мөмкин. Бүгенге тикшерү һавада зарарлы матдәләр ачыкламады. Мы ничего не утверждаем, никого не обвиняем. Әлегә без төгәл генә бер нәрсә дә әйтә алмыйбыз. Беркемне дә гаепләмәйбез дә. Тикшерүне дәвам итәчәкбез. Якын тирәдәге оешмаларны да тикшерәчәкбез. Белгечләр күкерт водородының кеше өчен куркыныч газ булуын искәртә. Аныслы нәтиҗәсендә баш авыртырга яки әйләнергә мөмкин. Шуңа да Совет районы тирәсендә яшәүчеләргә битлекләр 2 тапкыр күбрәк кирәк. Гаеплеләрне әле ачыкларга кирәк. Начар истән интегеп яшәүчеләр гаеплеләрне якын арада белербез дип өметләнә. Илгиз Шәкүров, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Ярты ел сайын подвалларын су баса, ис фатирларына керә. Казанның Дементьев урамы 31 йортта яшәүчеләр безнең редакциягә мөрәҗәгать итте. Әлеге проблеманы хәл итүләрен сорап кая гына бармаганнар, тик оешмалар футбол тубыдай аларны берсеннән-берсенә йөртә. Халык проблемалары турында социаль шелтәргә язган. Хәзер бу хәлне прокуратура тикшерә. Она до этих пор была вода. Это уже в течение 2 недель она здесь стоит. Подвалда су 2 атна тора, ди Дементьев урамы 31 ай йортында яшәүчеләр. Исе фатирларга кергән. Җылылык торбасы подвалдагы суны җылытып, йорт эче парлана, диварларда томчылар. Не дай бог, что замкнет. Электр чыбыкларына су тиеп янгын чыгарга мөмкин. Мондагы антисанитарияны әйткән дә юк. 5нче катта яшәүчеләр дә зарлана башлады инде. Биредә яшәүчеләрнең беренче тапкыр гына чаң сугуы түгел, 6 ай саен кабатлана диләр. Каждый сезон весны. Яз көз айлары җылылык биргәндә һәм сүндергәндә шундый проблема бездә. Коридордагы ишекне ача алмыйбыз, сасы искерә, һаман тәрәзәләрне ачып җилләтергә кирәк. Капитальный ремонт ясады ЖКХ безгә. Подвалны ремонтламаганнар, бер нәрсә эшләмәгәннәр, шул килеш калдырганнар. Безнең ул проблем күп еллар инде хаман тыгыла, хаман искилә, су тора. Вот решили проблему нашу. Пришли и заварили дверь. Биредә яшәүчеләр сүзләренә караганда, подвалдагы суны бүген суыртканнар, ләкин күргәнебезчә, ахырына кадар түгел, ә биредәге ис күзләргә керә. ЖЭУ хезмәткәре камерага силергә теләмәсә дә, суны вакытында суыртабыз дип белдерә. Янәсе, әлеге проблеманы водоканал хәл итәргә тиеш. Подпор колодцев водоканальский, не ЖЭУ виноваты. Тут частые подпоры колодцев бывают, очень часто. Водоканал ул чиратында бүген тышкы канализация шелтәрен тикшердек ди, алар гаеп тапмый. Подвалы данного дома связь. Әлеге йортның подвалын һәр даим су баса икән. Димәк, йортның эчке шелтәрләрендә төзексезлек бар. Подвал эчендә канализацияны тикшерергә кирәк. Менә шулай ЖЭУ водоканалга, водоканал ЖЭУга сылтый. Бу хәлнең даими кабатлануын һәм мәсьәләне бер оешманың да үз җаваплылыгына алмавын исәпкә алып, бүген йортны прокуратура тикшерә башлады. Монда бит санитар таләпләр үтәлми. Прокуратура Казани проверяет деятельность управляющей компании и контролирующих органов в сфере ЖКХ. По итогам надзорных мероприятий будет дана правовая оценка полноте и своевременности мер со стороны управляющей компании и жилищной инспекции. Димәк, бу эштә гаеплеләрнең берәү генә булмавы да бар. Авиатөзелеш һәм Мәскәү районнарында мондый проблема кайбер башка йортларда да булгалый. Яңа канализация станциясын эшләтеп җибәрмичә, күрәсең, мәсьәлә тулысынча хәл ителмәячәк. Шупан Касымов, Константин Бушуев, Яңа Гасыр каналы.